Selam dostlar. Qozonimiz bo'yicha sayohatimizni davom etamiz. Bugun biz sizning bilan Kichik Qizil uramında. Bu uramda 14-yurtda tanilgan kompozitor Najib Jihanovning muzey xotiri o'rnashgan. Dostlar, bu гадәти булмаган музей. Muzeyda har eksponat Najib Jihanovning һәм аның гаиләсенең хатирәләрен, кул җылысын саклый. Фатирда һәр вакыт музыка яңгырый. Najib Jihanov 1911 елның 15 гыйнварында Жайык Уральск шәһәрендә туа. Жайык шәһәре кая урнашканын беләсезме, дуслар? Казакстанда. Кечкенә Najib 5 яшендә әти-әнисез ятим кала. 5 туганы белән алар балалар йортына эләгә. Najib Jihановның бала чагы һәм яшүсмер чаклары балалар йортында үткән. Әлбәттә, композиторның бала чагы җиңел үтмәгән. Еллар узгач та ул балалар йортындагы дусларын эзләп табып, Казанга юбилеена чакырган. Дуслар, беләсезме, миңа бүген Najib Jihановның роялендә уйнау бәхете татыды. Нәкъ менә шушы роялдә Najib Jihanov үзенең әсәрләрен иҗат иткән. Бу роялгә якынча 200 ел. Аның балалар йортындагы дусты Иван Павлов бүләк итә. Менә шушы тәрәзәдән бу рояльне кран ярдәмендә өлешләп бу бүлмәгә кертәләр. Ә композитор пианино белән балалар йортында таныша. Көннәрдән бер көнне аларга зур тартмадан нәрсәдер алып киләләр. Тартманы ачкач, балалар бу ниндиләгән дип аптырап калалар. Ахырда аны пианино икәнен аңлыйлар. Ә музыка укытучысы бар балалар йортыннан 5 кызны һәм кечкенә Najibне генә сайлап ала. Najib Jihanov күп кенә композиторлар, язучылар, шагыйрьләр белән дус булган. Музейда шулай ук аларның китаплары сакланып калган. Менә мәсәлән, менә бу Гомәр Башировның Намус әсәре. Ә менә бу Җәүдәт Фәйзинең 64 елда калдырган култамгасы. Минем өчен кадерле композитор Najib абыйга энекәше Ринаттан Яңа елга бүләк. Ә менә бу китапны Ринат Харис композиторга 1977 елда Яңа елга бүләк итә. Композитор гомеренең соңгы 17 елын шушы фатирда үткәрә. Музейда композиторга кадерле булган әйберләр сакланган. Мәсәлән, менә бу пальманы композитор үзе утырткан һәм үзе үстергән. Ә менә бу домбраны аңа Казакстанда бүләк иткәннәр. Дуслар, хәзер мин Najib Jihановның эш өстәле янында басып торам. Бу өстәлдә аның шәхси әйберләре сакланып калган. Мәсәлән, менә бу аның күзлеге. Ә менә бу каләм белән ул ноталар язган. Ә менә бу телефон белән ул турыдан-туры Мәскәү белән элемтәгә чыгалган, чөнки ул СССРның композиторлар союзы сәркәтибе булган.
Нәҗип Җиһанов 43 ел дәвамында Казан консерваториясының ректоры булган. Бу музейда актлар залыннан ачкыч саклана. Һәм шуны әйтергә кирәк, дуслар, 1945 елда Нәҗип Җиһанов җитәкчелегендә ачылган Казан консерваториясе хәзерге вакытта да эшләп килә һәм Россия күләмендә белем бирү буенча 3-нче урын алып тора. Композиторның музыкаль мирасы әле дә онытылмаган. Аның симфоник әсәрләрен әле дә уйныйлар. Алтын чәч, Түләк, Җәлил операларын сәхнәләрдә куялар. Ә һәр пәнҗешәмбе бу музейда музыкаль кичәләр үткәрелә. Һәм сез дә әти-әниләрегез, әби-бабайларыгыз, дусларыгыз белән музейга килеп, музыка дөньясына чума аласыз. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Туган як тарихын белегез, танылган шәхесләребезне онытмагыз, дуслар.